Bizning bugun ikkilata bayram. Birisi saylov bo'lsa, ikkinchisi endi bizning kollegamiz Liliya Razinaning tug'ilgan kuni. Biz endi ana shu kollektiv bilan chin ko'nglimizdan tabrik etamiz. Ona salomatlik, oila baxti, kelajakda da shulay o'zi bizning komissiya bilan birgalashib, hali uzoq yillar saylovlarda ishlarga yursin. Liliya Razinovda. Salomat bo'lasiz. Rahmat. Ham bizdan endi 1986 sonlı banık saylау участогында тавыш беруінің бірдәм көне әнә шулай күтәренке рухта башланып китте. Комиссия членнары Лилия Ахмаджанованы туган көне белән котлап изге теләкләрен җиткерде. Алга табада комиссия составында актив эшләргә чакырды. Менә бүгенге сайлау көнендә минем инде туган көнемә туры килде сайлау көне шундый зур мөһим вакыйга көнендә бик зур рәхмәт коллегаларыма шул хәтле мине зурлап үзләренең күңелләреннән теләкләрен, чәчәкләрен бүләк иткән өчен шулай ук мөслим халкын үзебезнең Татарстанларны бүгенге бәйрәм белән котлыйм. Гомумән, җирлегебездә элек-электән сайлаулар рухи күтәренкелек шартларында уза. Бәйрәм рухы тудырып, иртәдән үк урамда җыр, музыка яңгырый, комиссия членнары сайлаучыларны кунак көткәндәй якты йөз белән каршы алалар. Мин бүген илебезнең тотрыклылыгын тәэмин итәрдәй тәҗрибәсе булган, халык өчен чыпчынлап көрәшердәй акыллы сәяси яктан өлгергән кешене сойларга дип, ягъни гражданлык бурычымны үтәргә дип килдем. Инде дөньялар тыныч булсын, һәркем эше белән дә тәэмин ителсен, тормышы да матур булсын. Якты киләчәккә өметләнеп яшәрлек булсын. Яшьләрнең киләчәге матур булсын иде. Районда 16 меңгә якын сайлаучы теркәлгән. Бу сайлауларда җирлегебездә 30 сайлау участогы эшли. Аларның 5-се район үзәгендә урнашкан. Сайлаучыларның күп өлеше алдан тавыш бирергә өлгерсә дә, участокларда иртәнге сәгатьләрдә үк җанлылык күзәтелде. Безнең инде һәр участокта күзәтүчеләр билгеләнгән. Алар инде барысы да эшлиләр. 170-тән артык күзәтүче бүгенге көндә безнең менә сон бирделәр инде теркәлгән һәм алар эшләп киләләр. Гомумән район буенча безнең 30 сайлау участогы, аларда инде безнең 180-гә якын шушы сайлауны алып бара торган хезмәткәрләребез эшли. Авыл җирлекләре бик яхшы агитация алып бардылар халыкны китерү буенча. Район территориаль сайлау комиссиясыннан алынган мәгълүматларга караганда, көндезге 12 сәгатькә алдан тавыш бирүне дә кертеп, сайлаучыларның 70%-тан артыгы гражданлык бурычын үтәгән иде. 11-12 сентябрь көннәрне безнең гомумән 700-гә якын кеше, ягъни инде 56% сайлаучылар үз тавышларын бирделәр. Гомумән участокта сайлаулар бик тыныч бара, халык бик актив катнаша, тәртип бозу очраклары юк. Гадәти форматтан аермалы буларак без хәзер бит инде территориягә чыгып сайлау формасын керттек. Узган референдумда да бу кулланылган иде. Кичәгенә без Катмыш авылында булдык. Алдан инде хәбәр ителгән иде бу әйбер. Шуңа күрә сайлаучылар шактый гына килде. Без аларга канәгать. Бүгендә иртәдән бирле туктап тормый, сайлау участогына сайлаучылар килеп тора. Сайлау кампаниясында өлкәннәр дә, яшьләр дә бердәй активлык күрсәтә, күренеп тора. Алар республикабызның һәм җирлегебезнең киләчәгенә битараф түгел. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләргә мобиль пунктларда алдан тавыш бирү мөмкинлеге тудырылса да, өлкәннәр арасында стационар участокка килеп сайлаучылар да шактый булды. Мөслимдә яшәүче София апа Сәфәрова 94 яшьтә булуына карамастан тавыш бирүнең төп көнендә участокка килеп сайлады. Үйгә чакыртмыйм, әле мин аягымда жүреп торам. Безгә бер хәрәкәт. Элеккә шулай килдек, рәхәт яшибез, Аллага шөкер. Җырлар тыныч булсын, хуялар шулай эшләп торсын, пенсияләр бетмәсен. Тавыш бирү көннәрендә гражданнарның сайлау хокуклары саклануын тикшерү максатында участокларда төрле сәяси партиялардан күзәтүчеләр дә эшләде. Мин Гадел Россия партиясыннан булам. Күзәтүче булып 3-нче көн утырабыз. Барда тәртиптә кагыйдәләр буенча бара сайлаулар. Тавыш бирү көннәрендә Роспотребнадзорның санитар куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча җиткерелгән таләпләрен үтәүгә дә зур игътибар бирелде. Участокларда саклану чаралары күрелгән, социаль дистанция саклана, сайлау участокларына килгән кешеләргә битлекләр һәм перчатка бирелә, тән температурасы үлчәнә. Килеп күрү белән тикшерделәр, температураны үлчәделәр, саулык сәламәтне тикшерделәр. Маска, перчатка, аерым
ниләр, ручкалар биреп, безне ипләп кенә сайлауга кертеп йөрделәр. Район башлыгы Рамил Муллин сайлау участогына тормыш иптәше Светлана Альбертовна белән килде. Алар Мөслимдәге бакча сайлау участогында тавыш бирде. Без инде шушы сайлаулар белән үзебезнең киләчәк стратегиябызны яшәү максатын һәм инде киләчәгебезне шушы белән бәйлибез. Шуңа күрә инде бу безнең өчен әлбәттә бик зур әһәмияткә ия булган сайлаулар. Һәм инде җирлеккә килгәндә, шулай ук җирлек депутатларын сайлап, бу инде Мөслимебезнең киләчәк тагын 5 еллыгында алып бара торган сәясәтен, алып барган юнәлешләрен бәйле булган шушы депутатларыбызны җирлек башлаган, район башлыгын сайлап. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Мөслим районына беркетелгән куратор Рауль Кузеров сайлау участокларында булып, мөһим кампанияның барышы белән танышты. Министр районда сайлауларның югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Менә участокларын карадык. Пятница белән суббота бик актив булган. Аны аңлап та була. Шундый матур табигать биргән ахыргы җәй көннәрен дип инде халыкның ише дә күп үйләрендә аны аңлап була. Участокларда тәртип, пандемия ягындан бөтен мералар каралган. Киләчәгебез бүгенгедәй матур булсын һәм инде без тавыш биргән, без сайлаган депутатларыбыз һәм президентыбыз да шулай ук республикабыз өчен дә, җирлектәребез өчен дә матур эшләр белән куандырсыннар һәм инде киләчәктә дә республикабызда, җирлегебез дә шулай көннән-көн үсеп, көннән-көн матурая барып, киләчәгебез тагын да матур булсын, дөньялар тыныч булсын. Әлфин Нурманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.